Әссәламү галәйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. Төрле төбәкләрдә яшәүче халкыбыз тормышында һәм яшәешендә булган кайбер вакыйгалар һәм яңалыклар белән бу атна дәвамында сезне мин Инсаф Абдулла таныштырырмын. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз бүгенге чыгарылышта. Тапшыруыбыз башында татар дөньясы яңалыклары. Мәскәүдә Татарстан көннәре. Әлбәттә, без горурланабыз, менә шундый булдыклы кешеләр, безнең дуслар, менә монда Мәскәүдә гел Татарстан белән бергә. Свердловский өлкәсенең Полевский шәһәрендә мәчет төзи башладылар. Менә әле безнең монда төзелеш бара. Тәһарәтханә була, сторожның бүлмәсе була. Рәссам Фиринат Халиковның күргәзмәсе ачылды. Монда и минем балалар да позировать иттеләр. Да, кешеләр монда, аларны бит ясарга кирәк бөтенесен. Хәрәкәттә бәрәкәт проектының чираттагы остаханәсе. Максатыбызның берсе ул татар телен популярлаштыру, үстерү, хәзерге буын яшьләренә аны өйрәтү. Татар дөньясында көн саен бик күп яңалыклар һәм бихисап чаралар узып тора. Аларның мөмкин кадәрен сезгә җиткерү максатыннан тапшыруыбызда татар дөньясы яңалыклары. Әлеге яңалыклар бер генә татарны да битараф калдырмас мөгаен. Казанда милли һәм төбәк массакүләм мәгълүмат чаралары форумы уза. Иннополиста Россиянең 30-дан артык субъектыннан зур төбәк, өлкә, район һәм махсуслаштырылган массакүләм мәгълүмат чаралары җитәкчеләре катнашында пленар утырыш төп чара. Моннан тыш анда Дәүләт Думасы, этникара журналистика гильдиясе, төбәкара иҗтимагый оешмасы, Россия Федерациясе иҗтимагый палатасы һәм башка берләшмә вәкилләре катнаша. Барлыгы 300-дән артык делегат. Форумны Татмедиа Республика матбугат һәм массакүләм коммуникацияләр агентлыгы оештыра. Казанда беренче тапкыр 5-нче яшь дипломатлар глобаль форумы уза. Форумда дөньяның 60-тан артык иленнән 100-дән артык белгеч катнаша. Глобаль форум дипломатия өчен яңа заман темасына багышлана. Сессияләр барышында чарада катнашучылар заманча шартларда дипломатия трендлары, цифрлаштыру, халыкара мөнәсәбәтләрдә мәгълүмати һәм киберкуркынычсызлык, алмашу культурасы дәвере, интеграция берләшмәләренең киләчәге хакында фикер алыша. Төркиянең Әгәй диңгезе буендагы туристлар каласы Бодрумда узучы халыкара заманча сәнгать күргәзмәсендә татар рәссамы Айгөл Акутан Татарстан Республикасын тәкъдим иткән. Бодрумда оештырылган икенче халыкара заманча сәнгать күргәзмәсендә рәсем, һәйкәл, фотосурәт кебек 1000-нән артык әсәр белән 40 сәнгать галереясы, 600 сәнгать әһеле катнашкан. Айгөл әлеге Евразия төсләре күргәзмәсендә 6 рәсемен тәкъдим иткән. Чара Бодрум мэриясе тарафыннан оештырылган. Лондондагы Заман татар башкорт җәмгыяте чәкчәк әзерләү буенча остаханә уздырды. Анда 14 кеше, олысы кечесе бик теләп катнашкан. Оештыручы Әмирә Гатина чәкчәк татар бәйрәм өстәленең төп бизәге булганлыктан, аны әзерләү күнекмәсе безгә бик кирәк иде дип җиткерә. 10 сентябрьдә Казахстанның Семей шәһәрендә беренче Иртыш буе халыкара сабан туе узачак. Анда Россиянең Иртыш елгасы буена урнашкан барлык шәһәрләреннән дә күп сандагы татарлар чакырулы. Бәйрәмне үткәрү өчен җаваплы итеп Татарстан Республикасының Актаныш муниципаль районы беркетелгән. Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте һәм Хузур нәшрият йорты Әхмәд ибн Фатланның Итил елгасы сәяхәте китабы буенча бәйге игълан итә. Әлеге китапны халык арасында популярлаштыру өчен уздырыла торган конкурсның төп шарты аны тулысынча укып чыгу һәм аерым эпизодларын истә калдыру. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, үз төбәкләрегездә татарлар белән бәйле булган вакыйгалар, яңалыкларны сез дә безгә ирештерә аласыз. Хәбәрләрегез өчен адресыбыз экранда. Мәскәүдә Татарстан көннәренә багышланган гала-концертны чит ил вәкиллекләре әгъзалары, төрле өлкәләрдә хезмәт итүче һөнәр ияләре, Мәскәүдә яшәүче милләттәшләребез тамаша кылды. Әлеге чаралар Татарстан көннәре уңаеннан уздырыла. Музыкаль бүләкләр, дустанә аралашу, дәүләт бүләкләре һәм башкалар. Тулырак алдагы видео язмада. Инде гадәттәгечә, август кичендә Мәскәү елгасы ярында урнашкан Халыкара музыка йорты кунакларны кабул итә. Гаиләләре белән бергә килгән татарлар өчен бу чара танышлары, дуслары белән очрашу урынына әверелә. Музыка йортының бусагасын атлап керү белән кунакларны бәйрәм ритмнары биләп ала. Әлеге мөхит төрле халык вәкилләрендә дә зур кызыксыну уята. Чарадан беренче хисләрен кунаклар фойеда узган Идел Болгарында ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган күргәзмәдә алды. Рәсем сәнгате, графика, мәгълүмат стендлары. Чарада катнашучыларның һәркеме дә борынгы бабаларыбызның тормыш көнкүреше белән таныша алды. И миңа җиңелрәк булсын өчен шул татарлар, милләттәшләр белән милли сыйфатларны, милли тәрбияләрне күтәрер өчен мин Мәскәүдә бөтен җирдә шулай катнашып йөрим. Концерт программасы әнә шулай башланып китте. Музыка йорты сәхнәсендә иң яхшы әсәрләрен башкарыр өчен Казаннан артистлар һәм җырчылар килде. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов үз чыгышын бер очрашу үзе бер гомер дигән татар әйтеме белән башлап җибәрде. Аннан ул чарада катнашучыларны, чит илдән килгән кунакларны һәм Мәскәү шәһәре мэриясе вәкилләрен сәламләде. Чын күңелдән сезгә һәммәгезгә дә үземнең рәхмәтемне әйтәсем килә. Сезгә зур сәлам Татарстаннан. Әлбәттә, без горурланабыз менә шундый булдыклы кешеләр, безнең дуслар, менә монда Мәскәүдә. Гел Татарстан белән бергә, һәммәгезгә дә эшегездә, тормышыгызда, шәхсән тормышыгызда уңышлар. Мондый чараларның иң әһәмиятле өлешләреннән берсе бүләкләр тапшыру. Патриотическая олимпийская чемпионка по фигурному катанию Валиева Камила Валерьевна. Народный художник Республики Татарстан присвоен. Танылган сынчы, Мәскәү сынчылары берләшмәсе әгъзасы Кадыйм Замитов Татарстан Республикасы халык рәссамы исеменә лаек булды. Минем өчен дә, минем әйтик, гаиләм өчен дә бу куанычлы хәл. Әйе, мин тагын шунысын өстәп әйтә алам. Әле бу хәл минем авылдашларым, якташларым өчен ул тагы да күңеллерәк, әйе, нирәк дип әйтәм, күңелгә ятышлырак хәл. Чөнки алар инде моны, бу хәлне алар күптән көтәләр, име. Әйе, инде күптән кайткан саен сорыйлар. Кайчан соң инде син чираттагы исемеңне аласың дип яптыраталар. Әйе, мин әйтәм, түзегез, түз, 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 түз. Балалар да бик горурлана, кыз да, малай да, Гали дә. Әйе, алар өчен бик яхшы. Горурлык. Горурлык. Күп еллык гадәт буенча чара татарларның гимны булып саналган Габдулла Тукайның Туган тел җырын башкару белән тәмамланды. Алия Садыйкова, Динә Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Екатеринбургтан 40 чакрым ераклыкта Полевский дигән шәһәр бар. 70 мең кеше яшәгән каланың байтак өлешен татар-башкорт тәшкил итә. Нигездә алар күченеп килгән халык. Бу шәһәр үсешенә татарлар гаять зур өлеш керткән. Инде күптәннән мәчет төзү турында хыялланалар. Чөнки иң якын мәчет 20 чакрым ераклыкта урнашкан. Полевский мәчете төзелеше хакында алдагы язмада. Свердловский өлкәсенең Полевской шәһәрендә дини гореф-гадәтләребезне совет чорында да саклап яшәгәннәр. 12 ел элек Нур Ислам дини оешма вәкилләре мәчет төзер өчен җир бүлемтеген рәсмиләштерүгә беренче гаризаларын язганнар. Бүгенге көндә барлык сораулар һәм мәсьәләләр хәл ителгән. 40 көн элек төзү эшләрен башлап җибәргәннәр. Очень дорогой проект был. Почему? Потому что он включает большое количество разделов, включая от организации строительства, от ПОС и кончая благоустройством. То есть это будут дорожки. Здесь лесной массив весь остается. То, что мы оставили, он все остается. Здесь будут дорожки, скамеечки, места для прогулок. Мәчет төзү эшендә актив катнашучылар үз мөмкинлекләренә карап матди яктан да ярдәм итәргә тырыша. Алар арасында Россия каһарманы очучы Дамир Юсупов. 2015 елдан ул Уралда гомер итә. Всевышний говорит, что любое дело, даже зерно, оно будет оценено, и награда будет от Всевышнего. Но дело даже не в награде, потому что я как житель, например, тоже сам стараюсь помогать где-то, может быть, в ближайшее время сам где-то буду принимать участие, может быть. И хочется приблизить этот момент, когда мечеть будет построена, когда она будет нас радовать своей красотой, когда будут люди в нее собираться, будут читать намаз. Мәчеттән 300 метр ераклыкта чиркәү төзергә ниятлиләр. Киләчәктә бу урын Полевской шәһәренең иң матур җирләреннән саналачак. Бу әле паспорттан карасак, 2024 елда төзелеп бетә диелгән. Бу Аллаһ Тәгаләнең кодрәтендә барысы да. Без тырышабыз. Менә әле безнең монда төзелеш бара. Тәһарәтханә була, сторожның бүлмәсе була анда, или кем монда килә шунда инде. Основной зданиены уже, Алла бирсә, икенче елга башласак, ансын Аллаһ Тәгалә белә кайчан әзер буласың. Аллаһ ярдәме белән иганәчеләр һәм үз мөмкинлекләренә таянып, Полевской шәһәренең мөселманнары мәчетнең төп биналарын берничә ел эчендә төзеп бетерергә ниятли. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдушева, Татарлар, Свердловский өлкәсе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз, алга таба безнең чыгарылышта. Рәссам Феринат Халиковның күргәзмәсе ачылды. Монда и минем балалар да позировать иттеләр. Кешеләр монда, аларны бит ясарга кирәк бөтенесен. Хәрәкәттә бәрәкәт проектының чираттагы остаханәсе. Максатыбызның берсе ул татар телен популярлаштыру, үстерү, хәзерге буын яшьләренә аны өйрәтү. Хәзинә милли сәнгать галереясында Феринат Халиковның күргәзмәсе ачылды. Әлеге чара рәссам-монументалистның 65 яшьлек гомер бәйрәменә багышланган. Феринат Халиков Россия сәнгать академиясының Татарстаннан бердәнбер академигы, Мәскәү Җәмигъ мәчетенең баш рәссамы. Шулай да Казан аның иҗатының үзәгендә. Бигрәк тә аны Казан ханлыгы чоры кызыксындыра. Феринат Халиковның Вакыт мәңгелек дигән күргәзмәсендә Эльвира Хөснетдинова булып кайтты. Күргәзмәдә пейзаж да, натюрморт, портрет та, тарихи әсәрләр дә күрәбез. Иҗат юлында 40 елын каршы ала ул. Феринат Халиков Донецкида туган, ә 4 яшендә аның гаиләсе Татарстанның Балтач районы Шода авылына күченә. Иҗат юлының башында рәсемнәрендә нәкъ менә авыл күренешләре урын алган. Шундый ностальгия минем теге авылга барган чакта, әби белән, бабай белән авылда булган чакта сыерларны күрдем, сөтләрне эчтем. Шулар искә төште дә, бик каты барасым килә авылга тагын. Мин үзем авыл кызы буларак, шушындый матур картиналарны күргәч, күңелем рәхәтләнеп китә. Менә шушы картина бигрәк тә үземнең туган авылымның Күәш елгасының басмаларын хәтерләтә. Шуңа күрә шушындый картиналары авторның бик якын. Күбрәк, әгәр дә уйласаң, аның күбрәк менә шушы табигать турындагы картиналары күбрәк күңелгә якын килә. Потрясающая деревенская тема. Там тоже, ну, просто невообразимая правда. Это, например, там гумна, какое-то захудалое, казалось бы, место, да, связанное с деревенским пейзажем, но тихая, скромная деревенская такая вот сюита. И это так вот подкупает, потому что нет пафоса, но это такая правда, она меня просто поражает. Да, и минем балалар да позировать иттеләр. Да, кешеләр монда, аларны бит ясарга кирәк бөтенесен. Композицияне ясарга кирәк, уйлап чыгарырга. Әлеге картинаны Феринат Халиков бер ел ясаган. Тарихи темага иҗат итү аерым бер әзерлек сорый. Шуңа да аңа алынучылар сирәк. Феринат Халиков археологлар белән аралашып, төрле архивларда утырып, энциклопедияләр, истәлекләр укып, бөтен барлыгы белән татар тарихына кереп китә. Казан ханлыгы чоры аеруча кызыксындыра аны. Халкыбызның язмышы фаҗигале, шуны күрсәтәсе килде, ди ул. Тик башлангыч чорларда рәсемнәрен халыкка чыгарырга рөхсәт итмәгәннәр. Мин барыбер ясадым. Бер редактор журнал әйтте. Мин хәзер синең картиналарны печатать итсәм, мине эштән куып чыгаралар. Вот. Шулай да булды бит әле. Но это уже, как говорится, 90-е годы, 90-е, начало. Бик татарларны яратам мин. Шуның өчен аларга рәхмәт яусын дип шул картинаны язам инде. Аны аеруча Сөембикә ханбикә сокландыра. Бихисап картиналары нәкъ менә аңа багышлануы моңа дәлил. Халкыбызның җан ярасы булган вакыйга 1552 елда Явыз Иванның Казанны басып алуы Фиринат Халиковның эшләрендә төп урында. Гомумән, аның Казанны бөек һәм якты итеп күрәсе килә. Шәһәребезне кояш нурлары арасында сурәтли ул. Казан кирмәне, тузан астында калган Казан ханлыгы, аның күренекле шәхесләре, аны ничектер бит әле яктыртырга кирәк. Ул да куркытмый аны. Һәм ул теманы ул күтәрә. Аның язган, элеккерәк язган аерым портретлары һәм табигать күренешләре, шундый бай Русьның ерак авыл салалары, ансы инде билгеле һәркемне сокландырыр. Ләкин менә шушы бөтен кешенең ихтыяҗы булган, тарихка сусаган бер мәлендә ул сәнгать дөньясына кереп, ат кебек җигелеп тартып, масштаблы әсәрләр тудырды. Югалып барган шәһәр мәдәниятен торгыза бит ул. Кайдадыр үзенә дә эшләп бетерергә туры килә. Фиринат Халиков танылган рәссам Харис Якуповның укучысы. Россия сәнгать академиясендә Татарстаннан бердәнбер академик. Аның укучылары Мәскәүдә дә, Казанда да бар. У каждого народа свои идеалы, представления о красоте. В Китае одни представления о красоте, в Татарстане другие. И художник, он это все считывает, когда пишет картину. И Фернат Габдухаевич своим примером, как он работает с натурой, пишет портрет, показывает это. И портреты получаются очень реалистичные и передают психологическое состояние модели. Мало того, что человек похож, так еще и есть история этого человека в каждой картине конкретной. Фиринат Халиков татар халкының мәдәни мирасының алтын фондларына кергән дистәләгән картина иҗат иткән. Кайсы гына темага алынса да җиренә җиткереп эшли. Якын киләчәктә исә көзге урманны ясарга ниятли. Табигатьнең көзге төсләргә буялуын гына көтәсе калды. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Казанның Ширеккүл паркында бию импровизациясе узды. Чара Казан мэриясе оештырган Хәрәкәттә бәрәкәт проектының чираттагы остаханәсе иде. Импровизацияне биюче, хореограф, балетмейстер, Алтын битлек һәм Муса Җәлил исемендәге премиялар лауреаты Нурбәк Батулла алып барды. Чара җанлы музыка астында узды. Биючегә музыкантлар Ислам Вәлиев һәм Сугдар Лудуп ярдәм итте. Милли мәдәниятебезгә әлеге гадәти булмаган ысуллар белән кызыксынуны арттырып буламы? Татар халкында бу чаралар милли үзаңны үстерүгә ярдәм итәрме? Әлеге сорауларга җавап алдагы видеоязмада. Казан, кич, Ширеккүл. Җыелган кешеләр белән бергә тамаша башланганын көтеп утырабыз. Халыкны Ислам Вәлиев һәм милләте буенча тувалы булган Сугдар Лудуп тематик көйләр белән әзерли. Нурбәк Батулла күренгәч, халык җанланып китте. Чарага старт бирелде. Нурбәк тамашачыларга татар халкының өч күгәрчен турындагы әкиятен сөйли башлады. Әйе, менә чынлап, нинди генә эчемлекләр юк икән. Нинди генә эчемлекләр юк икән ди. Шуннан соң бу тамагы туйганчы ашаган да, сусавы беткәнче эчкән дә бу, йокларга яткан, бик арган бит инде. Шуннан соң төн уртасында монда тәрәзә ачылып киткән дә, тәрәзәгә өч күгәрчен очып кергән. Пластика, аңа гына хас булган юмор һәм тел астындагы фикерләре һәрбер тамашачыда аерым бер хисләр уятты. Оештыручыларның әлеге гадәти булмаган ысулы белән татар теленә һәм мәдәниятенә кызыксыну уятуның төп максаты тормышка аша башлады. Бу инде менә татар халык авыз иҗатын яшьләргә таныту, яшьләргә белдерү ниятеннән дәген. Хәзерге заман балаларына әлеге ысул бик кызыклыдыр дип уйлыйм. Чөнки ул менә әкият кенә түгел, ә инде кызыклы форматта импровизацион биюләр белән үрелеп бара. Тамаша кызганнан кыза барды, ә аны карарга килгән төрле буын вәкилләренең йөзләрендә төрле хисләр чагылды. Шуңа да без тиз арада аларның фикерләрен тыңларга ашыктык. Әлеге чара чыннан да милләтебезгә, аның теле һәм мәдәниятенә кызыксыну арттырып, милли үзаңны уята аламы? Миңа, конечно, бу тансык, мин моны күргән юк, мондый мероприятие. Ну, менә әзрәк ни инде аңлыйсы килә, нәрсә икәнен аңлап бетереп булмый. Симбиоз дигән әйбер бар. Иске белән культура, яңа культура булырга тиеш симбиоз. Менә бу Нурбек бик матур эшли, кызык эшли, менә күрәсез икән, бөтен кеше бу спектакльне карый, бу спектакль эчендә Публика белән эш дип әйтәр бит инде безгә. Менә шулай безгә яшән иҗаты бик тә. Мне кажется, такие мероприятия помогут проявить интерес к данной татарской культуре, потому что слушаешь на татарском, понимаешь это, и как бы, ну, хочется больше говорить именно, гордишься языком своим. Татар тамашасына кунак булып килгән Тува егете Сугдер да чараның кызыклы формада яшьләрне милли мәдәнияткә җәлеп итүнең бер яхшы ысулы икәнен ассызыклады. Ә тувалыларда тел белән ни хәлләр соң? Ну, потихонечку новое поколение уже свой язык забывает, но мое поколение уже, ну, как бы, они сохраняют язык до сих пор. Тамашаның төп герое әкиятче Нурбәк Батулла да безне борчыган сорауларга җавапларны тамашачылар белән бергә бирде. Аларга ошый дип уйлыйсызмы? Сезгә ошыймы? Әйтегез әле, менә менә шундый чаралар аркылы сез аларда татар теленә һәм татар булуга мәхәббәтне арттырасызмы? Мәхәббәтне арттырабызмы? Ә татарча сөйләшергә өйрәнерләрме? Өйрәнәсезме? Димәк, аларның үзаңнары татар? Үзаңыгыз бармы? Так, сейчас быстренько переведу. Интересуется, поднимается ли татарское самосознание через такие перформансы? Как вы думаете, поднимается ли татарское самосознание через такие перформансы? Әлбәттә, бу җаваплардан соң татар яшьләре өчен мондый чараларның кирәклеге һәм мөһимлеге турында шигебез дә калмады. Дәвамлы булсын. Зөһрә Фатыхова, Татарлар, Казан. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Җибәргән мәгълүматларыгыз, шалтыратуларыгыз өчен зур рәхмәт. Хәбәрләшеп яшик. Йорт җирләрегез имин булсын. Сау булыгыз.